Хәерле сәгатьтә милләттәшләр. Эфирда башкорттар программаһының яңартылган, байытылган версияһы. Ә бездә үзгәрешләр дәвам итә. Күрүегезчә, алып баручыларга ла кагыла. Башкортстан Республиканың атказанган матбугат һәм киң мәгълүмат саралары хезмәткәре Табын ырыу башкорты Уралыгай Нигъмәтуллин Һәм Сибәр уңган башкорт кызы Илүзә Йосыпова. Безнең флешмоб үзгәрешсез дәвам итә. Бик кызыклы видео язмалар ебәрәләр замандаштар. Улар менән интернет селтәрендә башкорттар төркемендә танышырга мөмкин. Әүзем булайык, милләттәшләр, минең яраткан рубрика ул. Хәерле көн. Мин Юрматы ырыуы кызы Рита Шамсаддинова. Башкортстандың иң матур райондарының береһе Ишембай районы Биксән авылында туып үскәнмен. Республикабызның төп телеканалында диктор булып эшләйм. Үз телемдә башкортса яңалыктар алып барам. Башкортстанымды, халкымды яратам, горурланам. Дөньяның һәр төбәгенә таралган башкорттар бүген 2 миллион тирәһе диләр. Шулайдыр, кайда карама мотлак берәй башкортка юлгаһың, уның менән таныша башлаһаң, берәй туганың булып сыга. Әйе, шулайдыр. Әйдәгез дөнья хәбәрләре белән танышайык. Бәлки берәй башкортты күрербез. Алык Европа илендә яшәгән Джонатан Ишмөхәмәтов Туңгәүр ырыуы башкорты. Ата-бабаларының тарихын өйрәнеп, традицияларга тугрылык хаклап яшәй. Берничә ел элек ул Франциялә башкорт этно авылы булдыра һәм унда гаиләһе, хатыны Джулия һәм өч балаһы менән яшәй. Авыл ул айрым бер хуҗалык кебек, әмма ул туристлар өчен тәгаенләнгән проект түгел. Ысын башкорт тормышы алып барылган. Башкортларның тормыш көнкүрешенә таянган урын. Улар тирмәдә яшәй, йылкы малы, харык кәзе асрай. Симферопольдә узган Кырым кадры бөтерәсәй этнографик фильмдар фестивалендә Айнур Аскаровтың «Өстаган» фильмы иң яхшы тулы-метражлы уен фильмы дип танылды. Хамардың Арена универсаль комплексында милләттәр дуслыгы дип аталган милләтара спорт фестивале үткәрелде. Сарала башкорт, татар, кадак, сыуаш, белорус, украин һәм башка милләт командалары катнашты. Башкортстан командаһы яхшы һөҗүмчеләр менән наградаларга лаек булды. Сибай калаһында тукул буенча беренче асык форум үтте. Сара ситтәрендә кулдан һугылган тукымалар, станоктар һәм сувенир әйберләренең хезмәтләреннән торган күргәзмә оештырылды. Осталык дәресләрендә катнашучылар укма шәл яһарга, бидәкле тукыма һәм билбау тукырга, 4 педальле станокта эшләргә өйрәнде. Илүзә, һин беләһеңме, Алдар менән Зөһрә эпосындагы Зөһрә каңлы укыды. Улай ук яхшы белмәйм, Уралыгай, ләкин өләсәйемдең касандыр айдагы көянтәле кыз тураһындагы әкиятен яратып тыңлай торганым. Һуңыннан Зөһрәне йәлләп төн буе йоклый алмай ята торган идем. Әйе, Зөһрә мәргән, егеттәргә һыр бирмәй торган кыз була. Һуңыннан кияүгә сыга алмай картайганмы? Юксы, ул Алдар батырга кияүгә сыга. Бына шул тарихи вакыйгалар каңлыларның гербында ла сагылыш тапты. Уга башка бер башкорт гербында булмаганса, Агаю һәм Зөһрәнең 2 угы урынлаштырылган. Бик кызык, әйдәгез каңлы ырыу йыйыны менән танышайык. Burundan saklangan yola, elegilikten kilgen ata-babalar sıkkan, evine ineğin bir etti sıvırga balat. Balatın türlüsü buy balatlar, atalı balatlar var. Kızlara birinelerge. Қаңлылардың биләмәләре бик киң һәм Асылыкүл, Кандракүл буйдарла қаңлы ердәре һанала. Алдар менән Зөһрә эпосында ла Зөһрәнең атасы Кандракүл буенда яшәү турында әйтелә. Қаңлылар әүвәл ырыу йыйындарын Асылыкүл буенда узгарыр булган. Шәйхәдә күрә ул булган 12-нче кантон начальнигы булып, Сыртланов Фаеткол, ул булган вотчинник из башкирских вотчинников. Менә бөтен Буздак районына килгән әлеге теге Благовар районында урнашкан
Менә бүтін төмен мұрзаларына известный фамилиялар әйтейік, Еникеевлар, Терегуловлар, Мамлеевлар, бүтін мұрзалар, шушы тередегі тотар мұрзалары, Темниковский уездан келген төмен мұрзаларына жер берушілерінің бірсі Айытқұл Сыртнановның подписі тоже тұра 1730 жылғы документларда. Бик борон қаңлылар мен қабилә һердәренә килеп төпләнгәндәр. Бүздәктә мен рыва авылдарынан бер генә Кыскайылга авылы бар. Калгандары Кобаулар һәм Каңлылар. Булайн Халиков исемен мәңгеләштерү бездән бурысыбыз. Шул яһәттән 2018 елдан башлап Бүздәк ерлегендә беренче ханлы Бүздәк төйем белем бирү мәктәбендә Корылтай Башкорт дәүләт университеты менән берлектә Халиков укулары оештырылып килә. Бына безнең алдыбызда Каңлыларның иң борынгы шәҗәрәләренең береһе. Бына был шәҗәрә 16-нчы буатка карай. Гарәп шәйен ул атайым аны безнең әлеге алифага күчерде. Мин әле үдем менә күчергәч ашанмай тордым. Менә уртасында 1500 итеп язылган. Ул теге төп шәҗәрә гарәп телендә 4 көл итеп кенә шакма эшләп куелган. Менә мин әйтәм, менә дөрес язмаганнардыр дип, сатганнар дип гарәпчә укый белгән мулладан укыттым. Ул мулла 1578 дип язмаша язылган бу, цифр белән түгел ди. Менә шуннан инде ашандым да мин ошо шәҗәрәне зурайтып, үзгәртеп, төрле җирләргә хатлар язып, огайын кем, энең кем, шуларны җыеп, менә зур шәҗәрә шаным инде. Диалект һүзләр телмәребезгә үзенчәлекле төс биреп телебезне байыта. Әлбәттә, әдәби телде белү яхшы, ләкин әсә теле, ерле һөйләш теле һакланырга тиеш. Йыйында Каңлы ырыу совет оештырылды, совет рәисе һайланды. Yıllar Sibir'den işlep koyup, yurtlar alıp tüplengen kişiler küp bizim aldılar әлі бүгінгі күні. Ең mühimi mine şol işke beylenip kalayım. Dert etip, koyup tutulurga korkmazka gerek yaşlarga. Biz mine oldun kilesegi yaşlardan tip kurarız kanışın. Илүзәһин беләңме, башкортларда нисә ырыу бар? Онан гына беләм, Уралагай. Етәү. Юк шул, 50-гә якын. Димәк, эреләре генә етәү. Эреһе вагы юк, уларның һәр береһе әһәмиятле, һәр береһенең үзенең тарихы, үзенең шәҗәрәһе, шәхестәре бар. Гайнә олысы старшинаһы Туктамыш Ишбулатов Өфе дворяндары башкорт җирләренә дәгъва итә башлагас, Петербургка барып, башкорт җирләрен талау етер һезгә. Һез шул тиклем күп таланыгыз, хатта башкортларның үзләренә лә ер калманы дип әйтә. Ниндәй данлы шәхестәр булган? Әйе. 2020 елда Пермь крайы Барда авылында Туктамыш Ишбулатовка һәйкәл һәм уның шәҗәрәһенә арналган арт-объект асылды. Бүген безнең студияда кунакта шәҗәрәнең авторларының береһе Альберт Мәхмүтов. Альберт Рәфил улы Мәхмүдов, Гайнә башкорты, Пермь крайы Барда районының Удик авылында туып үткән. Тарихсы, җәмәгать эшмәкәре. Башкорт ырыулары тарихы йыйынтыгын әзерләүдә әүдем катнаша. Пермь башкортлары тарихына арналган Гайнә китабы авторларының береһе. Олак елдар Барда Туган якты өйрәнү музее директоры булып эшләй. Альберт Рәфил улы Гайнә башкортларының матди тарихи комарткаларын йыю, өйрәнү һәм хаклау өлкәһенә күп көс салган замандашыбыз. Кем ул Туктамыш Ишбулатов?
Туктамыш Ишбулатов безнең Гайна волости старшинасы булган, мәгдәнче, родопромышленник дип әйтәбез без, һәм уложенный комиссияның депутаты булган. 18 гасырда башкорт милләтенең наказларын Елизавета безнең патшабызга тапшырган инде. Гайна башкортларының дөньясын, тормышын күргән шәхес булып тора безнең. Туктамыш Ишбулатовка һәйкәл кую теләге касанрак туды инде? Туктамыш Ишбулатовның һәйкәл кую күптәннән йөри инде, 110 еллап буладыр дип уйлыйм. Бу курултайның наказы буенча, нияте буенча эшләнгән эш. Без аны теге елны 2020 елда ачтык. Матур гына булып безгә аны Ульфат Миняхметович Кубагушев эшләп бирде. Аның тирәсендә шәҗәрәсе дә тора. Бу тәүге тапкыр беренче кабат дип әйтик, мондый монументаль шәҗәрәгә эшләнгән арт-объект булып тора. Туктамыш Ишбулатовның шәҗәрәһе нисек аның? Һез беләһегезме шәҗәрәне уның? Безнең шәҗәрә Туктамыш Ишбулатовның күптәннән ясалган иде ул. Аны безнең Кадирҗан Зиятов дигән безнең курултай вәкиле төзеде. Шул шәҗәрәгә таянып без арт-объект эшләдек. Һәм шуны әйтәсе килә, монда 16 гасырдан башлап 21 гасырга тиклем кешеләр кертелгән. Анда 90-нан артык кеше Туктамышев нәселе булып танылалар. Һәм мин уйлыйм, что соңгарак та бу шәҗәрә тагын да тулыландырыр, тагын да анда кешеләр ачылыр дип уйлыйм. Димәк, улар барыгы Гайна башкортлары. Алар чын Гайна башкортлары. Альберт, бuna һез бик зур эштәр аткараһыгыз. Тагын ниндәйрәк ниятләрегез бар киләсәккә? Безнең монда күп кенә эшләр хәзерге курултай вәкилләре алып бара. Хәзер безнең икесе историко-культурный центрда ачылды һәм безнең Уфа барда арасында тыгыз элемтәләр барлыкка килде дип әйтсәк дә дөрес булыр дип уйлыйм. Чөнки монда күп кенә мероприятиялар шул курултай һәм икесе берлектә алып барыла инде. Һәм милли үз киемнәрне тергезү буенча бик кенә күп эшләр алып барыла. Быел Туктамыш Ишбулатовның һәйкәле янында булачак безнең тагын да арт-объектлар. Анда «Золотые книги» дигән проект булдырачак курултай безнең. Шунда язылачак Гайна башкортларының тарихлары, Гайна башкортларының шәхесләре язылачак. 1812 елда катнашкан вәкилләре без, шу Пугачев Астаниянда катнашкан вәкилләр шунда чагылышта булачак инде. Альберт Рафил улы, һез үзегез яңрак кына милли киемдәр парадында катнаштыгыз һәм милли киемдәр тарихын һаклап калуда тоз өлеш индердегез. Дөрес әйтәсез, без күптәннән инде шу милли үз кием буенча докладлар белән йөрибез Уфага, икенче төбәкләргә һәм милли үз киемнең бу Уфа ягында күтәреп алуы минемчә бик зур эш дип уйлыйм. Монда Шилтер студиясы, Кашмау студиясы бик күп көч кертә, үзләре мастер-класслар үткәрәләр. Һәм без иң тәүге тапкыр монда шлемовидные головные уборы кәләбәш тергездек. Бу тамга конкурсында беренче кабат күрсәтелде. Ул аны ясады Гүлдәр Шәбиева Салават районыннан. Аңан алдарак без Тәкия дигән девичий головной убор тергездек. Бик кенә матур булып алар киеп йөриләр. Һәм без шу иң матур музей булган экспонатларны алып шулай тергезәбез. Эрмитаждагы сакалны без тергездек. Шу Российский этнографический музейда шу Тәкия һәм кәләбәшне тергездек. Һәм үзебезгә Гайна башкортларына кайтканда инде без Руденконың тоже үз киемнәрен тергездек. Ул 1906-1912 еллар вакытында безнең Гайна башкорт волостында булып кайткан. Тәүге тапкыр Руденконың танышуы нәкъ Гайна башкортларынан башланып киткән дә инде. Альберт туганым, бына Гайнәләргә кагылышлы иң борынгы архив материалдары табылдымы, бармы улар? Асфандияров мәгълүматлары буенча иң күп шәҗәрәләр һәм иң күп жалованный грамоталар нәкъ Гайнәләргә бирелгән дә инде. Шу 1557 елдан башлап, шу 1701-2 елларга хәтле Гайна башкортларының жалованный грамоталары сакланып килгән. Хәзер ул жалованный грамоталар уже китапларда чагылыш тапкан, шу Кулбахтин, Асфандияров китапларында. Шул безнең төп Гайна башкортларының тарихын билгели, шул безнең Гайна башкортларының җирен билгели торган төп документларның берсе булып тора. Альберт ага, бик үзенчәлекле һөйләшәгез. Бу Гайнәләрнең шулай һөйләшүеме?
Гайна башкортлар шулай сөйләшә. Минемчә сөйләшәләр инде. Бу күптәннән килә. Бу мотор гына сөйләш дип уйлыйм үземчә. Уфага килгәндә безнең сөйләшкә карап безне татар телендә сөйләшән диләр. Казанга барсам, син татар телендә сөйләшмисең бит диләр. Шуңа шундыйрак сөйләш инде безнең. Гайна башкортлар шулайрак сөйләшәләр. Илюза, безгә бүген чәй эчмәгә чакырдың. Чәй эчермисеңме безгә? Эчерәм. Әйдәгез чәй эчик әле. Әйдәгез чәй эчик. Без шу чәй эчмәгә корсак ачса ашамага утырабыз инде. Монда пирожкиларны без бөкмәләр дип әйтәбез инде. Бөкмәләрне әйдәң ашап алсак, бик әйбәт булыр. Рәхмәт. Урал абый, Илюза, сезгә зур рәхмәт мондай ыспайы күңелле чарага мине чакырганыгыз өчен. Сезгә уңышлар теләйм. Рәхмәт Дәүләт Альбертовна, еңелән тик уңыштар насип булган киләсәктә. Тапшырудың йылаһын дәвам итеп, әйдәгез флешмоб төшерәйек. Әйдәгез. Мин Махмудов Альберт Рафил улы, Гайна башкорты. Удик авылында тулганмын һәм шунда үскәнмен. Гайна башкорт булып калачак. Ә хәзер инде селфи. Телефон гаджеттар 21-нче буаттың асышы ла, афәте лә булып тарихта калыр инде. Нинди афәт булһын ди ул Урал агай? Киләсәктә барыһы ла интернет селтәренә күсәсәк. Кешеләр ситтән торып роботларга фарман бирер, башка эшләрне роботлар үзләре башкарыр. Ягъни тулыгынса глобализация. Балалар гаджет телефонга өйрәнгәндәр икән, шул телдә уларның теле асыласак. Борсылырга урын юк. Башкортса һөйләшкән заман уенсыктары һуңгарала күпләп күренә башланы. Тимәк, уларга һорау бар. Башы булган ата-әсә балаһын күрәләтә, телдән яздырмас. Әйе, шулай булган. Мин моны яшь әсәй. Кызым тугас, менә ошондай курсактар эшләй башладым. Ул курсактар ябай түгел. Беләһегезме ни өчен? Улар башкортса һөйләшә белә, башкортса йырлай белә. Күрәтәй мин ничек эшләгәнде. Әҙерләйем дә, модульга куям да, быны уйсыктың исенә куям. Бер караң авыр да түгел. Икенче яктан ердә хайлап, кыркы утыруга барыбер вакыт китә инде күпмелер. Тагы ла икенче йырлар бар монда. Якынса 7 йыр хыябында. Асыктым, мине ашат әле. Абыны минем тавыш. Таныйһығыҙмы? Әхмәт, бигерәк тәмле булды. Сәлам. Әйдә дус булайыҡ. Йырлап алайыҡмы? Ҡыҙыма башҡортса һөйләшкән уйынсыҡтар эшләгән алғым килде. Интернетта ҡараһам, ҡыйбат бит әй, 3000 тора. Шул атаһына әйткән инем, үҙем эшләйем тип. Өйҙә булған бар, уйынсыҡтарҙы ватып сыҡты атаһы. Эсен асала ҡарайҙы, эшләп ҡарайҙы, килеп сыҡмай, шунан яҡынса 2 ай тирәһе ҡыланғас, интернет соҡоп, анан-бынан запчастьтар ҡарай башлағас, үҙе ошондай уйынсыҡты булдырҙы атаһы. Шунан уйланым да, хаҡы ла артыҡ ҙур түгел бит инде, әйҙә, бүтән башҡорт балаларына ла ошоно таратайыҡ тип. Шунан үҙемдең тауышымды яҙҙырып, Инстаграмда һәм ВКонтактела группалар эшләп, ошо уйынсыҡтарҙы һата башланым инде. Тағы ла мына ошондай күлдәктәре бар, хәҙер кейҙереп күрһәтәм. Селтәре бар инде. Үҙебеҙҙең телде, милде белеп, рухлы балалар үҫен өсөн. Алтынай, кил бында. Алтынай, кил бында. Кил, моторымды, Алтынайымды. Мына ҡарале инде ҡуян. Ҡуяның күлдәге бар,
Оҡшаймы? Әйҙә бергә ҡуяйыҡ. Матурмы ҡуян? Матур әйт. Матур. Эйе. Мына ҡуянның башына ҡуяйыҡмы тағы? Эйе. Мына ҡуяндыҡы кеүек, бит. Ҡуяндыҡы бар. Мына әсәйҙеке бар, ҡуяндыҡы бар, бит. Атанаға юҡ. Һиңә лә ҡуяйыҡмы? Эйе. Ана һиндә ҡуян кеүек матур ғына башҡорт ҡыҙыҡайы булдың. Оҡшаймы? Эйе. Ниндәй төҫтә? Ҡыҙыл төҫтә. Үҙебеҙҙең телебеҙ, илебеҙ тип янған ата-әсәләр бына шуларҙы күберәк һайлай. Унан тыш тағы ла мына шундай аттар бик популяр. Беҙҙең бит башҡорт шунда аҡбуҙ атлы, атҡа атланған, ҡыҙҙары ла, малайҙары ла. Шуға микән аттар да бик популяр булып ҡалып килә әлегә. Был ҡуян Әмилә исемле апайға бара. Әйҙә беҙ аны пакетҡа һалайыҡ, йәме? Эйе. Матур ғына пакетҡа. Ярҙам итәһеңме? Эйе. Әйҙә. Әйҙә ҡуяйыҡ. Ой. Ой, афарин. Рәхмәт. Булды. Илүзә, исемдәрҙе генә белештек тә, ә үҙең ҡайһы яҡтан, ата-бабаларың кемдәр? Бер самауыр сәй эскәс, һаумы ҡоҙағый тиҙәрем башҡорттарҙа. Мин Ҡырмыҫҡалы районынан Табын ырыуы ҡыҙымын. Эйе, икебеҙ дә Табын ырыуынан булып сығабыҙ. Ҡырмыҫҡалыла бик һәйбәт, яҡшы уңған кешеләр эшләй. Ә ауылыңдың тарихын беләһеңме һуң? Әлегә яҡшы белмәйем, әммә ләкин өйрәнәм, ҡыҙыҡһынам. Өйрәнергә кәрәк. Һис булмаһа ауылдар тарихын яҡшы белгән Азат Ярмуллиндан белеш. Ул ауыл тарихын ғына түгел, уның атаҡлы шәхестәрен дә һанап бирер һиңә. Рәхмәт студия, һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Башҡорт ауылдары тарихы менән сыҡҡан арҙаҡлы шәхестәр тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Благовар райондағы Өйҙөрәкбаш ауылы данлы һәм бай тарихлы ауылдарҙың береһе. Ауылға 18 быуаттың башында 40 өйлө мең ырыу башҡорттарының Аҫабай ерҙәрендә керҙәшлек килешеүе буйынса Уран ырыу башҡорттары һәм мишәрҙәр нигеҙ һалған тигән фекерҙә тарихсылар. Уран башҡорттары хәҙерге Яңауыл районының Эткенә ауылынан күсенеп ултырғандар. Өйҙөрәкбаш ауылынан күп кенә күренекле шәхестәр сыҡҡан. Шуларҙың береһе данлы башҡорт генералы Сардар, Башҡортостан автономияһына нигеҙ һалыусыларҙың береһе Хажи Әхмәт Ишбулатов. Уның тамырҙары тап Эткенә ауылы башҡорттарына барып тоташа. Генерал Ишбулатов 1851 йылдың 6 мартында Өйҙөрәкбаш ауылында тыуған. Ырымбурҙағы Неплюев кадет корпусында белем ала һәм бөтөн ғүмер юлын хәрби хеҙмәткә бағышлай. 1908 йылда генерал-майор дәрәжәһендә отставкаға сығып, тыуған ауылына ҡайта. Беренсе донъя һуғышы башланғас, генерал Ишбулатов үҙ теләге менән кире хәрби хеҙмәткә сыға. Бәләбәйҙә гарнизон менән командалыҡ итә. 1918 йылда Башҡортостан мөхтәриәтенең хәрби көстәрен ойоштороуҙа үҙем ҡатнаша. 18 йылдың сентябрында Башҡорт корпусы сардары итеп тәғәйенләнә. Тап ошо ғәскәр ярҙамында башҡорт халҡы автономия яулауға ирешә. 19 йылда Башҡортостан хөкүмәте һәм ғәскәрҙәре Ҡыҙылдар яғына сыҡҡас, оло йәштә булыуға ҡарамаҫтан Ишбулатов хәрби хеҙмәтте ташламай. Ҡыҙыл армияның башҡорт ғәскәрҙәренә халыҡты мобилизациялау эше менән шөғөлләнә. Башҡорт генералы ауыр шарттарҙа йәш Башҡорт республикаһын нығытыуҙа ҙур фиҙаҡәрлек күрһәтә. Хажи Әхмәт Ишбулатов ғүмеренең һуңғы йылдарын Стәрлетамаҡ ҡалаһында үткәрә һәм 1921 йылда ошонда донъя ҡуя. Әйткәндәй, һуңғы йылдарҙа башҡорт генералының исемен мәңгеләштереү буйынса күп кенә эштәр башҡарылды. 2018 йылда Өйҙөрәкбаш ауылында уға һәйкәл ҡуйылды. Былтыр Өфө ҡалаһындағы Яңы урамға генералдың исеме бирелде. Шунан, Илүзә һылыу, кәйефтәр нисек?
Телевизордан сығыш яһау ауырракмы, әллә телефондан хикаят язу ауырракмы? Нинди хикаят инде ул, Урал агай? Бүген үзебезнең данлы ата-бабалар язмышын күңелдән янә үткәреп горурлык хисе кисердем. Афарин Илүзә, башкортлык ханда гына түгел, гамәлдә булган. Киләһе осрашканга тиклем, һау булыгыз. Хушыгыз.